Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Тольятти шәһәренә юллыйбыз. Бүген үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Атлаш авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Сайфетдинова Динара Дамир кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны әтисе Дамир Адельшевич, әнисе Руфия Фатиховна, сеңлесе Регина тормыш иптәше Дамир, кызы Карина котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. 30 ел элек гаиләбезнең олы сөенече булып, беренче көтеп алынган балабыз Динарочкабыз туды. Башлап мәктәп, аннары медицина куллиятын тәмамлап, кулына ул үзе сайлаган, яраткан һөнәрен алды. Бүгенге көндә шәфкать туташы булып, Тольятти шәһәрендә яшәп, эшләп килә. Кызларда кошлар язмышлары диләр. Без дә кызлар үстереп, аларны оябыздан очырып җибәрдек. Динарабыз 2013 елны үз гаиләсен корды. Татылыкта һәм мәхәббәттә татлы баласы Кариночкабыз туды. Хәзер инде күз алмабызга да 5 яшь. Алтын балабыз кичкенәдән үк бик мәрхәмәтле, ягымлы, ачык күңелле, җылы йөрәкле булып үсте. Үзеннән соң туган сеңлесенә дә ул һәрвакыт чын кардәш, таянырдай кеше, олы сердәшчесе булды. Балабызның һәр адымына дигәндәй бары сокланып торып, горурланып яшәдек һәм яшибез дә. Үзе әни булгач, ул тагын да бу дөньяның кыйммәтләрен аңлап, безгә әти-әнисенә аеруча җылылык белән карый башлады. Вакыты чыккан саен кайтып, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп яши. Сөекле кызыбыз, яраткан апакаем һәм әнием, сиңа бары 30 яшь бүген. Бу вакыт кеше гомеренең әле яңа гына чәчәк атып килә торган чоры. Син дә ал роза гөледәй, әле яңа гына бу тормышка каршы матур чәчкә булып ата башладың. Без сиңа ихластан очар канатларыңның армас-талмас булуын телибез. Саулыгың, бар авырлыкларны да җиңеп чыгып, якты киләчәккә илтерлек җитсен. Нинди генә киртәләр, кыенлыклар юлыңда очрамасын белеп яшә. Таяныр өчен без якыннарың бар. Барыбыз да сине бик яратабыз, балабыз. Юбилей көнендә аеруча җылылыкка күмеп, бар изге теләкләрне дә юллыйбыз. Апакаем, мин үз сүземне дәвам итеп, син бу дөньяга туган өчен бәхетле булуым турында әйтәсем килә. Чөнки кайвакыт әниемә дә сөйли алмаган сүзне сиңа сөйлим. Серемне бүлешеп, синдә юанычымны табам. Син кичкенәдән үк минем өчен олы үрнәк, һәр вакыт апам дип горурланып яшим. Айрым теләгем олы мәхәббәт, ярат һәм яратыл. Балакайың, Кариночка сиңа бары бәхет китереп сөендереп яшәтсен. Татлы кызын һәм апакай каршылый туган көнен, алсу гөлдәй бу дөньяга шатланып килгән көнен. Сыкланырлык аның йөзе, күңеле таң калдыра, татлы теле белән бит ул бар кешене алдыра. Нинди эшкә тотынмасын, барысы хәленнән килә. Булса берәр борчу-зарың, күрекмичә син сөйлә. Без һәр вакыт бергә булып бу тормышта яшәрбез. Апа диеп, сеңлем диеп шатланышып дәшәрбез. Әти-әнинең 2 кышы, без бит 2 канаты. Арамасын кадерлебез тик чабышкан гомер атың. Ничә генә тулса да ул шатлыклы булып тулсын. Якыныбыз һәр вакытта бары бәхетле булсын. Хөрмәтле Динара Дамировна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Бәхетле булып алда да гомер итегез. Biz bir şiş
şişme suwan içip bir tamardan öskendiler turmuş yolun birge kişken can sirdeşler apa senin жылы kullar dirbetkenler salıp bizni bir bişikке Xuday birgen tuğanlıkны yoğaltmayık biz atmayık şirke biz bir şişme suwan içip bir tamardan öskendiler turmuş yolun birge kişken can sirdeşler apa senin Yıllar bizni jiğe olmaz birişmeli eysin güngel bir jır bulup мәңгі yaşar tuğan canlı apa senin biz bir şişme suwan içip bir tamardan öskendiler turmuş yolun birge kişken can sirdeşler apa senin biz bir şişme suwan içip bir tamardan öskendiler turmuş yolun birge kişken can sirdeşler apa senin turmuş yolun birge kişken can sirdeşler apa